لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cemaat, Allah'ın rahmeti olsun barçamızga barımızga. Allah bilülerge satına. Allah Teala erте мәчетебезне ыллап билдегез. Салынган кырбаннарны ыллап билдегез. Иншалла Аллаһ Teala киләчәктә бергәләшеп яшәп, тулы иман белән гомерләребезне кичерергә насип булсын. Аллаһ Teala юлында калып, Аллаһ Teala'ны кушкан шуларны үтәп яшәргә Аллаһ Teala мөмкинлеген бирсен. Иблисләр бездән ерак торсын, мәчетләребез эшләп торсын, мөселман кардәшләребез күңелләребездә иман артып торсын. Бергә булып бердәм яшик җәмәгать. Мәчетебезнең шатлыклы көннәре асыл матур гына иттереп Зөлхиҗә ае үтеп китте Корбан аебыз. Һәм дә менә Мөхәррәм аена кердек инде, әлхәмдүлилләһ шөкер. 1444 елга кердек. Елыбыз тыныч булсын. Бергәләшеп менә шулай әлгә хәзер ничек яшәдек. Бергә яшәргә Аллаһ Тәгалә насип итсен. Нәзарәт белән дә әлхәмдүлилләһ шөкер, татулыкта гомеребез бара. Һәм дә авыл халкыбыз белән татулыкта гомеребез бара. Мәхәллә халкыбыз белән дә авылыбызда татулык бара. Шуңа күрә мин бик каты шат. Бик каты шат, сез мине менә шушы авыр хәлдә дә ташламадыгыз. Һәр вакытта хәлләремне белеп тордыгыз. Больниста ятканда да, өйгә кайтканда да сорашып, хәлемне белеп, иншалла аралашып яшәдегез. Мин ышанам җәмәгать сезгә. Күңелләрегездә теге икмәк кибәксез булмас дигән шикелле арада, безнең арада андый бызык кешеләр юк. Ну бит инде авыл күләмендә берничә кеше булып, яман сүзләр, нахак сүзләр таратучыларга ышанмыйсыз дип уйлыйм. Һәм дә ышанмыйса, мине белән бер рәттән, бер юлдан Аллаһ Тәгалә юлында булып калырбыз дип уйлам. Ышанам мин сезгә җәмәгать. Һәм дә киләчәктә бергә булырбыз. Бергәләшеп яшәрбез. Һәм дә Аллаһ Тәгаләдән шуны сорыйм, менә шушы көндә асыл Аллаһ Тәгалә йортында корбан ашыбызда сезнең белән бергәләшеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насип итсен иде диеп, Аллаһ Тәгаләдән сорап калам. Әссәламу алейкум рахматуллахи ва баракатуһ җәмәгать. Килгән кунакларыбыз килә бара. Моңа читкән авыллардан килеп җиттеләр. Исемендә башлап җибәргәннән соң дәвам итәргә сүзне бирәм. Нәзарәтебездән килгән мөфтиебезнең урынбасары заместителе буларак Ильяс хәзрәткә. Юк, кирәкме, кирәкме. Юк, юк, аннан соң башлатты. Эшлимесең анда? Эшли, эшли. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи вахда. Вассалату вассаламу ман ла набийя бa'да. Аләмнәрне юктан бар итүче, барчаларыбызга тәрбия бирүче Аллаһ субханаһу ва таалагә хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булсын. Аның Расуле пәйгамбәре Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез булсын. Чынлыкта Аллаһ Тааля бар, Аллаһ Тааля бер, Аллаһтан башка мәгъбуд бил хак юк. Шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек. Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ дип әйттек. Әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Ошбу мөбарәк көнне Мөхәррәм аеның икенче көнендә, Харам аенда сезне барыгызны сәламләргә, сәлам таратырга инде мин бик шат. Шуңа күрә ассаламу алейкум ва рахматуллаһи тааля ва баракатуху. Аллаһның сәламендә, бәрәкәтендә, рәхмәтендә булырга насыйп иләсен. Инде хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааляның харам айларыннан Мухаррам ае. Менә бу инде яңа елның беренче ае һәм яңа елның беренче көннәре. Төнә безнең яңа елның беренче көне иде, бүген икенче көне. Һәм дә инде менә хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля Коръән Кәримендә дә, хадис шәрифләрендә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм күп тапкыр, күп тапкыр мусульманнар бер-берсенә ихва дип әйтә. Ягъни Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Иннамал муъминуна ихва". Чынлыкта мусульманнар, мөэминнәр бер-берсенә кардәшләрдер дип. Ягъни Аллаһ Тәгалә әйтми күршеләрдер дип. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтми анда туганнар дип. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтми коллегалар дип. Әмма дә ләкин ихва дип әйтә, кардәшләр дип. Кардәш дигән әйбер ул туганлыктан да, шулай ук күршелектән дә, шулай ук башка әйбердән дә якынрак. Ник дисәгез, кардәш дигән әйбер ул да булса, менә татар телендә кардәш дигәннең ике мәгънәсе бар. Татар телендә генә кардәш дигәннең ике мәгънәсе бар. Беренчесе кардәш инде кандаш дигәнне аңлата. То есть бер каннан дигәнне аңлата. Икенчесе кардәш, ул да булса карындаш дигәнне аңлата. Бер карыннан чыккан дигәнне аңлата. Шуңа күрә менә хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля иннамал муъминуна ихва дигән. Һәрбер муъмин мусульманнар, син мусульман булдың икән, син бер-береңә кардәш булдың. Шуңа күрә хөрмәтле җәмәгать, менә кардәш булу, кардәш булып яшәү ул җиңел түгел, һәм дә һәрберебезнең дә шул кардәш булуга хакларыбыз бар. Хәзрәтебезнең, инде олы имамларыбызның, менә инде хәзер анарга юбилейлары 70 яшьме? Менә хәзрәткә. Инде бу бик зур сан, хөрмәтле җәмәгать, бу яшь инде ул зур, зур яшь имамлар эчендә, хәзрәтләр эчендә, вообще халык эчендә. Менә шуңа күрә без дә бүген җыелдык, ошбу хәзрәтнең аңлатырга хәзрәткә һәм дә халыкка без бер-беребезгә кардәш, бер-беребезне яратып, сөеп, хөрмәт итеп яшәячәк. Безне аңлатырга килдек. Менә хөрмәтле җәмәгать, шуңа күрә без дә инде мөфтият тарафыннан Әлбир хәзрәт, шулай ук инде Мансур хәзрәт тә үзенең теләкләрен җибәрделәр, тапшырдылар. Алар да инде менә бүләкләребезне дә, рәхмәт хатларыбызны да иншалла тапшырырбыз. Аннан соң инде хәзерме? Хәзер шулай укыйбыз да. Иншалла тапшырырбыз. Менә аннарысын нәрсә әйтмәк телим, хөрмәтле җәмәгать. Ул кардәшлек дигән әйбер, кардәшлек дигән әйбер бер минутта килеп чыга һәм бер минутта юкка да китергә булдыра ала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. Maşallah Teala'nın ulu yurtunda bulunan meclisimizde Kur'an-ı Kerim'den alıp ayet suralar okuldu. Укылган аятулларыбызны Аллаһ Тәгалә үзенең дөрестәгән хәлләрдә кабул итеп алып, әҗер савапларын барчабыз тарафыннан да сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә җиткезеп аның рух шат кылсаң иде. Атабыз Адәм, анабыз Хава рух шәрифләренә җиткезеп аларны бездән разый итсәң иде. Атабыз Адәмнән алып бүгенге көнгә барып җиренә килеп киткән барча булган пәйгамбәрләребезгә, әүлияләребезгә, остазларыбызга, сахиб-сахибәләребезгә җиткезеп, һәрберсе рухларын шатландырып, мәңгелек җыкларын җәннәт итсәң иде. Һәм дә туганнарыбыз булып нәселебездән китүчеләргә, һәм дә тирә-күршеләр, дус-ишләр арасында әрбах булучыларга, зиратларыбызда әрбах булып, догага мохтаҗ булучыларга, бүгенге шатлыклы хәбәрне ишетеп, каберстаннан килгән, Аллаһы Тәгалә йорты булган мәчет тирәсендә булган мөселман кардәшләребез әрбах булып китүчеләргә, барчасына да безнең догаларыбыз ирешеп, һәрберсе рухларын шатландырып, мәңгелек җыкларын җәннәт итсәң иде. Йә Раббим, Аллам, үзебезнең дә белеп кылган, белми кылган гөнаһларыбызны кичерсәң иде, ялгышлыкларыбызны гафу кылсаң иде, үзең дигән гомер үтәргә һәрберебезгә бер Аллам тәүфик бирсәң иде, байлык бирсәң иде, җан тынычлыгы бирсәң иде, саулык биреп, чыкуына калмыйча гына яшәргә Аллаһы Тәгалә нәсыйп итсәң иде. Бу фани дөньяны тулы иман белән яшәп, тулы иман белән үтеп булса ярар иде. Үзеңнең хозурыңа сыенган вакытта да соңгы сүзебез иман кәлимәсеннән алып, Лә иләһә иллаллаһ Мухаммәд Расулуллаһ булса иде. Йә Рабби Аллам, Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтәп, тыйганнарыннан торып яшәү насыйп булып, пәйгамбәребезнең шәфәгатен алып, кыямәт көне сират күперен кичәргә җиңеллек биреп, барчабызны менә шулай бергәләшеп, ничек фани дөньяда иман белән гомерләребезне үткәрәбез, Аллаһ Тәгалә янында тырышып яшибез, Кыямәт көнне дә барчабызны да җәннәтле итеп, җәһәннәм газапларын бирмәсәң иде. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнәтен вә фил ахирәти хәсәнәтен вә кыйна газәбәннәр бирахмәтикә рахмәй рәхим иләһ Аллаһу акбәр. Аллаһуммә салли аля Мухаммәд вә галә Мухаммәд. Аллаһуммә салли аля Мухаммәд вә галә Мухаммәд. Аллаһуммә салли аля Мухаммәд вә галә Мухаммәд. Раббана фирли ва ли валидийя ва ли кулли Әссәламу алейкум. Һәм дә дусларыбыз, мөселман кардәшләребез бергәләшеп менә шул очрашу көне Нишани Кырман мәҗлесе. Ну, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм ничек дигән? Бәйрәмнәрдә бер-берегезне якын күрегез, сәламләшегез, бер-берегезгә бүләкләр бирешегез дигән. Шуңа күрә инде мин бүгенге мәҗлестә менә шушы үземнең иң якын булышып, үземне һәрвакытта поддержать итеп баручы баручы кешеләремә үземнең, ну, дөресенә әйтәм, ачуланмагыз, кайсыберләрегезгә мин ул бүләкләрне тапшырып өлгергән идем 1 июль көнне. Безнең инде ул вакытта да зур мәҗлес булган иде. Менә бүген инде мин тагын шул үзем юк вакытта да минем эшемне тотып баручыларга, мине хөрмәт итүчеләргә һәм дә ышанып, киләчәктә бергә булырбыз диеп, кечкенә генә бүләкләремне тапшырмакчы булам. Кем миңа булышыр икән, шул яктан бик матур. Сиңа үзеңә бирә торган хатынга бирәм мин машинамны. Инде ул. Җәмәгать ул зрә генә сикермәде монда, беләсезме? Беренчесен, беренчесен үзем алып калыйм әле, диде. Ярар, Аллаһның рәхмәте яусын. Бу безнең председатель приходыбыз. Һәрберегез беләсез аның эшен. Ул йортында төзү бара, ә мәчетнең эшен алып бара. Мына мин күпмедән бире югалып торсам да, әлхәмдүлилләһ шөкер, мәчетебездә азан әйтеп намазлар өзелмәде, җомга намазлары укылды, барысын да оештыра белде. Мин аңа бик бик каты рәхмәтле. Ну, бу ай белән генә түгел, үткән айларда да, үткән тормышта да ул һәрвакытта да җаны тәне белән мәчет өчен бирелеп яшәде. Шуңа күрә мин аңа теге, ну, чын күңелемнән бу бүләгемне тапшырам, ачуланма. Алып куй шунда, аны онытып калдырмасын. Рифкать хәзрәт кая ул безнең? Киләлмәде Рифкать хәзрәт. Ул инде безнең заместитель председатель прихода Рифкать хәзрәт, Айдар хәзрәт сез алдыгыз зат ул вакытта. Айдар. Айдар килеп ал. Әтә әтәң инде кем ал? Бу заместитель безнең приходный заместителе. Әлхәмдүлилләһ шөкер тоже һәр вакытта да үз эшен вакытында эшләп, ышанып миңа любой эшне тапшырырга булдырам. Бик каты рәхмәтле мин аңарга. Бу аның улы булганда һәрвакыт безнең мәчетебездә азан азан мәзине Айдар Рифкать улы була. Тагын бер җәмәгать бер кызыклы гына вакыйга. Хәзер мин бер сәкенә вакытыгызны алам дип, конечно, ачуланмагыз. Ашарга өлгерәбез, өлгерәбез. Менә мин үзем югалып торган вакытта, үзем югалып торган вакытта Миналиев дигән Миналиев, Миназим абый улы булган ул. Миназим абый улы улы Гөлстанның шәкерте бит. Сосын шулай бит, бит ике курс бетерде ул. Муллалыкка укый, имамлыкка укый, әлхәмдүлилләһ шөкер. Мин аны тапшырып киттем, тапшырып киттем. Менә мөселман кардәшләр, сез дә таныш булыгыз. Мин Алим белән, ул безнең имам, алмаш имам. Менә мин вакытта любой эшне менә шул председатель прихода белән бергә хөкүмәтләшеп, килешеп эшләп баручы эшемне һәр җомганы һәм намазларны вакытында үтәп барды, әлхәмдүлилләһ шөкер. Мин Алим монда килгез әле, брат. Сезнең рөхсәт белән. Менә шуңа күрә миярга өстенә җәмәгать ак, ник ак дип уйларсыз, хәзрәт? Ак, ак чапан салам өстенә. Ник ак ул, җәмәгать? Күңеле ак булсын, шул чапан кебек. Һәр вакытта тулы иман белән яши торганнардан булсын. Һәр вакытта халык белән булсын, халык ышанычына төшмәсен. Әгәр аның күңеле менә шундый ак чапан кебек булса, халык аны бер вакытта да ташламас. Эшен һәр вакытта укуын яхшы гына Гөлистан мәдрәсәсен бетереп чыгып, менә тагын да укыр әле Алла теләсә. Мәчетебезнең эшен алга алып баручы кешеләрнең берсе дип башлана. Мәхәллә, мәхәллә халкы белән һәр вакытта да ачыктан ачык бул, күңелең дөрес булсын. Иншалла, сиңа ышанганга күрә бу ак халат синең аркаңа киеп утырды. Яхшы, рәхмәт сезгә. Исәнлек, саулык. Мин Алимәле брат, була сиңа. Җәмәгать укатып җитәлмәде, тагы кеше бар. Тагы кеше бар. Бүген дә дөрес әйтәм, сездән качырмыйм. Мин кайчан да булса сездән нәрсә качырганым бармы, юк җәмәгать. Бу гасырда мин 9 көн эчендә, мин уйламаган да идем, болай операция булыр, операция ясатып кайтырмын диеп. Мин бардым просто язылырга, тамгаланырга дип кенә. Но бер кешенең тырышлыгы, танышлыгы, ну Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән, үсенә кирәк, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән минем шушы 9 көндә моннан алып китеп, 9 көндә өйгә кайтарып озатучы бер кеше булды. Ул Рәшид улы Илшат. Кайтырмын дип обещать иткән иде, эше килеп чыкты ахыры ул. Кайталмады. Мин аларга тоже шундый юк. Бүген ул Чебасарда ниндидер предприятие руководствосы булып эшли. Мин кешене тепсенергә яратмыйм, шуңа күрә кая эшлисең, ни эшлисең, ни тапшырасыз инде. Әлхәмдүлилләһ. Мансур хәзрәткә шундый ук менә шундый рәхмәт хаты иманда намазы белән бүләк инде, иншалла. Бу Ильяс хәзрәтнең үзенә инде тапшырабыз, иншалла. Укып тормадым җәмәгать. Бу просто рәхмәт хаты, что алар һәр вакытта безне поддержать итеп киләләр, һәр вакытта безнең белән бер сүздә. Шуңа күрә менә монысын без Илдус хәзрәткә бирәбез. Чын күңелебездән һәр вакытта безгә ресин часто килә, хәзер чуашым сөйләп башлады. Безгә кенә замечание ясасаң ярыймы җәмәгать? Ярый. Җомгада да битә сикертмейдең син. Ну вакытың юктыр инде хәзер. Ну киләчәктә бергә булыйк. Иншалла. Җәмәгать, безнең менә бу мактану түгел, Аллаһ Тәгалә үзе кичерсен. Менә шушы нәтиҗәгә җитеп, шундый зур эшләр алып баруга безнең күп еллар буе миңа кадәр эшләп килгән безнең Шәйхетдин бабай кызы Гөлсирәптәй бар. Ул безнең казначий, ул безнең бухгалтер, ул безнең ревизор, ул бөтен нәрсәне тикшереп баручы. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Аны хәзер 17-18 еллык стажы безнең мәчеттә генә. Шуңа күрә инде мин аларга, мин аларга намазлык. Гөлсирәп дигән менә шул намазны тапшырырсыз, кызлар кемдә булса килеп алыгыз. Укытучыларыбыз, остазларыбыз 10 ел, 11 ел эшләп тора килә. Монда инде не Ридалия. Ул инде атасы Дамир кызы, мин Дамир кызы, мин Ридалия. Аны хәзер безнең мәчетне санап бетергесез шәкертләре. Ел саен менә быелгысы елны ул үзенең эчендә 40 шәкертне, 47 шәкертне алды. Укытып, 20 баланы укытып, ел саен И лагерьларда да бөтен кечен куеп, йортын онытып, һәр вакытта мәчет кешесе булып эшләрен алып барды. Мин аңа бик каты доволен, шуңа күрә Редалиягә, Дамир кызына уже, ну, кечкенә булса да, чын күңелемнән бүләгемне тапшырам. Эльвира, тагы бер остазыбыз, тагы бер остазыбыз инде. Ул инде Илдус кызы. Тоже безнең мәчеттән укыта, укытып килде. Менә шушы 11 ел стажы, алар Ридалия белән бергә башладылар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Бергә бик ятып килештереп эшлиләр. Киләчәктә дә әлхәмдүлилләһ шөкер бергәләшеп эшләрбез диеп. Эш нәтиҗәсе дип мин аларга рәхмәтле, шуңа күрә кечкенә генә булса да бүләгемне тапшырам. Ну, безнең җәмәгать мәчетебездә эч остаз инде, эч мөгаллимә дип атала. Шуларның берсе, ачуланмагыз, җәмәгать, үземнең җәмәгатем. Ул башлап китте. Ул менә без монда хәзер 13 ел артык эшләп кайтканга, ул башлап китте менә шушы укытуның системасын менә шушы беренче этажда иске генә порталы мәрхүм Рафат Имәди тырышлыгы белән школдан иске генә порталар кайтарып, менә шунда бүлмәләр бүлеп куеп, пәрдәдән, чүпрәктән дәрес башлады. И Ридалия белән Эльвирын ул укытып чыгарды. Аннары алар Гулистанга барып укыдылар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Ул инде безнең мәчетебезнең олы мөгаллимәсе дип атала һәм мәхәлләбезнең олы олы абыстае дип атала. Аннары нәрсә булса калдымы безнең? Хатын калдырамасын, булмаса шулай. Мәгәзә җәмәгать. Рәхмәт булсын барыгызга. Ну, хәер, кыска гына берничә сүз әйтеп үтәм. Спонсорларыбызга рәхмәт. Менә алар бу балалар бәйрәмен үткәргәндә миңа уйламаганнан, көтмәгәннән минем сигналымны көтеп торгандай һәрберсе олымына 50-шәрме, 30-армы шул кадәрле поддержать итеп безнең 300 мең тәңкәгә акча җыелды һәм дә безнең 300 мең тәңкә белән без шушы балалар сабан туе бөтенләйгә ревизионный комиссия аша чыгарып, тикшереп торып, шул акчаны җиткезеп, әйләндереп чыктык. Әлхәмдүлилләһ шөкер, и халык анда рәхмәтле булды. Аллаһ Тәгаләгә яраклы булсын. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Шуңа күрә инде мин сезгә барыгыз да рәхмәтле. Но бүгенге мәҗлесебезнең тагын бер спонсорын әйтеп үтәмен дә мин. Монда ул килде микән? Наил Халимәбди улы. Әлхәмдүлилләһ, менә монда. Аллаһның рәхмәте булсын. Ул теге вакытта да менә магазины белән бөтенләй булышып торды. И бүгенгесе көндә бер көн атына звонить итеп, атына звонить итеп, Рафаэль әбзи нәрсә кирәк магазиннан? Керде апчык, керде апчык, сынына башымты үзем списать итермен диде. Үз сүзендә торырмын, юкмы карармын. Җәмәгать, мин шулай шутить ителә дә торган халәтем бар иде җәмәгать. Харис әбзи, Хамилулла хәзрәт, давай үтегез монда. Урта мәчетебезнең әлхәмдүлилләһ шөкер. Урта мәчетебезнең имам хатибы Хамилулла хәзрәт җитте, әлхәмдүлилләһ. Һәм дә шулай авылыбызның дип әйтәм җәмәгать, яңлышмамын. Авылыбызның олы мәзиннәренең берсе, авылыбызның олы мәзиннәребезнең берсе Харис әбзи. Действительно, ул мактаулы, лаеклы мәзиннәрнең берсе. Һәрбер мәзин, мәчет мәзиннәре анардан пример алып яшәсеннәр иде. Һәрбер мәзин белсен иде, ыерга ярыймы, ярамыймы? Намаз укырга ярыймы, ярамыймы? Мәчетнең эченнән алып тышына кадәр мәзин буларак бөтен эшне Харис әбзи алып барды ул вакытта. Действительно, шуңа күрә авылыбызның шөкер характерын үзгәртмәсен. Ничек алып барды мәчетебездә азаннарын шулай алып барсын. Миңа теләгем шул аңарга. Кеше үзгәреп тә китергә булдыра. Ну, тәүбә тәүбә әстәгъфирулла, үзгәрмәсен иде. Мәчетебезне әлгә ничек 10 ел буе азан әйтеп, көндә 5 вакыт азан әйтеп, яңгыратып азан әйтеп килде. Киләчәктә дә үзенең мактаулы дәрәҗәсеннән төшмичә шулай эшен алып барсын иде дип уйлыйм. Әлгә хәзер мактаулы мәзин булып килде. Тәүбә тәүбә әстәгъфирулла. Киләчәктә дә теләгем шул, ул үземнең ученикым кебек, үземнең энем буларак, миңа шуны гына телим, телим тәүбә тәүбә әстәгъфирулла. Үз характерында калып, үз характерында калып. Мәчетне ташламыйча, мәчеттә булып, һәр вакытта безне поддержать итеп, безнең белән аралашып, безнең сүзне тыңлап, тагын да эшен дәвам итсен иде. Әссәламу алейкум рахматуллаһи ва баракатуһ. Хәзрәт, безнең шикер Аллага мактаулы имамнарыбыздан, әлхәмдүлилләһ шикер. Без шатланабыз, шикер. Менә соңгы вакытта да бик зур бәйрәмнәр уздырдың. Аллага шикер. Шәкертләр бәйрәме дә авыр булудан карамастан, карыйм теге ни белән тимердән йөредең. Мин әйтәм, авырлык аягына китерәм инде, эзләгәм инде, мин әйтәм. Вот шулай, молодец инде дип әйтим инде, сиздермичә, нитмичә. Шулай башкардың, бик матур, затлы, Алла рәхмәте белән. Бик без дә шөкер итәбез, әлхәмдүлилләһ, эшләргә шулай насыйп итсен, үзеңә саулык бирсен, Алла Тәгалә, теге Раббым Ходай рәхмәте белән. Теге иншалла рахман. Аннан соң теге Синең туган көнеңдә нидә дип әйттеләр инде теге. Мин менә катнашмыйм туган көн. Мин күрә. Алла разый булсын. Ну, бездән инде без теге бәре котлап нитеп кенә теге яңадан уйлап алдык инде. Харсен син дә нитеп тапшырыйк үз бүләгеңне. Җәмәгать биргән алырга. Биргән алырма. Алмас аның бар. Шуңа күрә теге тәүбә тәүбә сафиру мин менә туган көн диеп Юк, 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 юк. Ну биргән алам, кешеләр рәнҗетергә булдыра. Все нормально, не? Сүзегезгә истә бер сүзенә тәм җәмәгать Аллаһның рәхмәте яусын. Дәрәҗәдән дәрәҗәгә өлгереп бару Аллаһ Тәгаләдән дә килә, и безнең күмәклектән килә. Хамдуллаһ хәзрәт. Бергә булып, бердәм булып яшәсәк, әле тагын да Аллаһ теләсә, Аллаһ теләсә, шулай чыгар исәп ди. Бергәләшеп, тагын да Аллаһ теләсә, Аллаһ Аллаһ башлай алып барган нәрсә булсын. Рәхмәт яусын Мирзаев брат. Һәм дә депутатыбыз, үзебезнең депутат дип әйтәм инде мин аны, фидаилыбыз. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Любый вакытта да мен җомгадамы, җомгадан соңмы, җомгага кадәрлеме, или болай вакыттамы тукталып китә, Рафаэль әбди нинди проблемалар бар, нәрсә бар, нинди сүзләр, давай бергә решать итәбез диеп, менә фидаил, әлхәмдүлилләһ шөкер, һәр вакытта бердәмлек белән яшәргә. Аллаһ Тәгалә саулыгыгызны бирсен, киләчәктә дә маша бергәләшеп матур яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Әссәламу алейкум, рахматуллаһи ва баракатуһ җәмәгать. Рәхмәт, амин. Бүләкләре бар, хәзрәт. Хөрмәтле кунаклар, кадерле Рафаэль абый, менә бүген зур матур мәҗлес. Сез инде безнең авылыбызның Аллага шөкер мәчетләребез тәртиптә барасыз. Халкыбыз дини юлда бара. Шуңа күрә Аллага шөкер авыллар матур бара. Аврупа мәҗлесләр үтә, менә Корбан ае үтеп китте, менә Мөхәррәм ае туды. Шул бәйрәмнәрне аны сез тәрбияләп барасыз. Алла рәхмәт яусын, Рафаэль абый сезгә. Алла саулыгыгызны бирсен. Һаман үзегезнең эшегезне төгәл алып барасыз. Сез тәртиптә менә нинди тау баш мәчете дибез, Бурхан мәчет, тагын бер мәчет, башка авылларда мәчетләр, мәчетләргә карап халкыбыз безнең тәртиптә бара. Авылларыбызда тәртип билгеле, Аллага шөкер. Сезнең җиңел түгел эшегездә телим саулык главный, саулык, саулык булса бар да була. Исәнлектә яшәргә булсын, алда көндә шулай эшләрегез матуррак барырга булсын, я Рабби Расулла. Бүген инде Рафаэль абыйның олы юбилее, шушы юбилей белән котлыйбыз сезне. И менә безнең авыл поселениесеннән благодарность эшегездә күрә, Рафаэль абый, котлыйбыз сезне шушы зур бәйрәм белән. Рәхмәт, рәхмәт. Сәлик саулык. Рафаэль бабай, Рафаэль абый, миңа тоже шундый менә приятный миссия туры килде, потому что эшемдә исегездә булса 2 ел тому назад сездән не укытып, сүрәләр укытып, эшемне башлап җибәргән идем. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә беренче, конечно, былтыр булды врачларга биргән минем шундый миссия. Икенче сезгә, значит, бу благодарность от главы председателя собрания депутатов, от главы района Рамис Мансуровича Мансурова. Объявляется Мирзядянову, Енагиеву Рафаэлу Мирзядяновичу, имам хатыбу местной религиозной организации «Мусульманский приход номер 41» села Урмаево Комсомольского района за многолетний добросовестный труд, активное участие в общественной жизни в связи с 70-летием дня рождения. Олар да беләм мин. Батырып җирдә бит. Хәзрәт тә килеп китте. Ул да менә бер авыл өчен, менә Урмай булсынмы, башка авыл булсынмы, бер авыл өчен бер көндә шуның хәтле күп мероприятие, шуның хәтле зур кунаклар, ул беркайда булмаган хәл инде. Болай карасаң, бер каяда, бер нидә, әгәр дә, пример, Мәскәүгә килә башласалар, ике регионның президентлары, главалары шулай бит. Нинди зур готовка ясарлар иде, шулай бит, әзерләнерләр иде. Менә чыннан да бит ул көнне, менә 1 июль көнне инде, бер ай элек инде ул нинди зур бәйрәм булды авыл өчен. Ике зур президент, Татарстан президенты, Чувашия президенты главасы килеп котладылар, килеп хәлебезне белделәр. Ул тарихта, историядән карасак, ул хәл, андый хәл булмаган бер качан да инде. Улап карагыз әле. Башка милләт кешесе буларак, шулай бит инде, башка милләт кешесе бит инде ул. Мусульман кешесе түгел, килеп мусульманнарны мәчет ачылышы белән котлаган вакыт бит инде. Менә авыл өчен ул бик зур шәрәф инде, честь и достоинство. Менә һәм дә шул көнне бит әле мәчет ачылу гына түгел. Шәкертләр бәйрәме дә, ул бит шәкертләр бәйрәме, хөрмәтле җәмәгать, мәчетне йөзне ясап була. Вообще без проблем. Менә мин авыл үзебездән генә әйтәм, Шыгырдан да инде. Былтыр ул абый ызбасын сүтеп ясаган иде. Ызбасын сүтте дә весь до конца өйдә куйды. Быелны тагы сүткән тагын ясый. Ну, то есть ул, считай, бу мәчеттән эц дүрт тапкыр зуррак инде ул. То есть аның, ягъни, ызбаны ясап, сүтеп, ясап, сүтеп, аны күп бит инде, Урбайда да ызба лисандылар. То есть менә сүтәләр дә, аннары яңгыр яудыралар, яңгыр ява, крышалары теге тент эзләп йөриләр. Мәчетне ясап була. Да бит. Ә менә шәкертләрне тәрбияләү, балаларны тәрбияләү ул инде авыр. Аны бер көндә генә, бер секундта гына, бер елда гына эшләп булмый. Аның менә бу быелгы шәкертләр бәйрәменең без җимешләрен әле 20 елдан соң гына күрәбез. Ник дисәгез, менә 90 елларда укыткан, менә Мөфти хәзрәт укыткан, Мансур хәзрәт укыткан, безнең мәсәлән, Шыгырданнан таралган. Аларның шәкертләре әлеге вакытка гына менә уже дингә тартылып, дингә файда эшли тиз үсеп, уже кеше булып, дингә файда эшли башладылар. Моннан рәхмәт сүзе тапшырыла. Менә инде бу истәлекле такта, мәчет ачылышында шәкертләр бәйрәменең дә истәлекле тактасы, хәзрәт, сезгә тапшырабыз. Инде Аллаһ рәхмәтендә, бәрәкәтендә булырга насыйп иләсен. Аллаһ Тәгалә сезгә озын гомер насыйп иләсен, саулык, сәламәтлек бирсен. Иман байлыгы, үз акылыгызда, үз зиһенегездә яшәргә һәм дә бу дөньяда менә инде безнең мәртәбәле имамнарыбыз, хәзрәтләребез булып калырга һәм дә Аллаһ Тәгалә каршында да инде бергә-бергә җәннәтләргә керергә насыйп иләсен. Амин. Аллаһның рәхмәте булсын, я Рабби. Иншалла. Үзенә Хатубайдан бирле миңа җәза күрсәтеп. Кияү җәмәгать белеге. Кияү кеше тоже кеше тереклеге ул. Менә синең язган шигырьләрең бастырып кайтарылды. Нәмәгә ярар синең өчен үзем әйтәм. Ул вакытта ул сүләргә теге Дәүләт Сафирулла югалып калдымы, аның күз яше дә йомшак. Шуңа күрә инде хәзер әйтеп бетерәм аның сүзләрен. Менә алар үз семьясы белән менә минем 185 шигырьне җыеп бардылар, җыеп барганнар, миңа әйтмәделәр алар аны. Флиш ясап, дигәндә Казанда сөйләшеп, Казанда сөйләшеп, менә шуш язылышы дигән китапны алар суктырып, бастырып, миңа кайтарып, пока шушы эт экземплярда тапшырдылар, тагын зур экземпляр заказ иткәннәр. Тусы качан ясап бирә билгесез, әгәр ясап биреп, кулыма эләккәч, сезгә өлеш чыгармыйча калмамын, Алла теләсә, күбегезгә бүләк иттереп бирермен мин аны. Ә бу инде менә шушы кияү йөрүчене генә укырга теләгән иде, укый алмады. Мирза улы Рафаэл 52 елның 1 августында Чувашиянең Урмай авылында дөньяга килә. 69 елда урта мәктәпне тәмамлый. 70 елда Алсу Шәйхулла кызы белән гаилә корып җибәрәләр. 71-73 елда армия сафларында хезмәт итә. 81-83 еллар Казан шәһәренең индустриаль педагогик институтын тәмамлый. Товарчы булып, прораб булып, фермер булып эшли. Тормыш иптәше белән ике малай, бер кыз үстерәләр. Шул вакытта клуб мөдире дә булып эшләп ала. Мәктәп елларының иҗат елы белән мавыга, яши шигырьләр яза башлый. 2005-тә, 2010-да елларда ислам динен кабул итүгә 1000 еллыкта исемендә Казан югары мөселман мәдрәсәсен тәмамлый. Хәҗиттән тормыш иптәше җәмәгате белән бергә. Хәзергесе вакытта Рафаэль Мирза улы ышанычлы тормыш иптәше белән кадерле әти, хөрмәтле дәү әти булып гомер итә. Бүгенге көндә Урмай авылының Тау башы мәчетендә имам хезмәтен башкара һәм дә шигырьләр язуын дәвам итә. Аллаһның рәхмәте яусын. Кызыма да, киявем сиңа да. Регина гына, менә бу минем внучкам да Регина, внучкам. Алар тырышлыгы белән менә шушы китап басылып чыгылды. Бу минем күз яшьләремә китә, потому что мин алар язып барды, югалып бара дип, язып бардым, югала барды дип уйладым. Аларның шундый мнение җиткән, башларына кереп, алар аңлый барган. Менә миңа бүгенгесе көндә алар кайтарып менә шул китапларын тапшырдылар. Аллаһның рәхмәте булсын, җәмәгать. Лиллахи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Бөтен олуглаулар, мактаулар рәхимле, мәрхәмәтле Аллаһ субхана ва тааля булса иде. Галәмгә рәхмәт өчен җибәргән пәйгамбәр Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә Аллаһның сәламе һәм рәхмәте булсын. Барчаларыбызга да Аллаһ субхана ва тәгаләнең рәхмәтенә, шәфкатенә ирешеп яшәүләр насыйп булса иде. Иншалла. Җәмәгать тавышлармады кеше сөйли, чәйләрдә гизегенә әгәр генә саласыз. Хөрмәтле җәмәгать, бүгенге мәҗлестә катнашуыгызга бик шат, рәхмәт яшәвегезгә. Шуны гына әйтеп киләсем килә, үткән Ильяс хәзрәт сөйләде инде, 1 июньдә зур мәҗлес булды Урмай авылында. Мәчет ачылды, ул тантанада сезнең мәҗлесегездә катнашты. Шуны әйтәсем килә, дини нәзарәте мәхәлләләр белән катнаш эшләрен дәвам итә. Быелгы елда шәкертләр бәйрәмен мәхәлләләрдә ачып җибәрү итог Шыгырданда ясау планга кергән иде, ул эш башкарылды. Шөкер Аллага, эшегездә уңышлар телим, гаиләгезгә иминлек, киләчәктә дә яшәешебезгә кабатланмас ямь өстәп, илебезнең, динебезнең, халкыбызның данын арттырып, горурлыгыбыз булып яшәгез. Кыска сүземнең нәтиҗәсе итеп теләкләрем шул, киләчәктә дә дин мөминдә башкарган эш гамәлләребезне гамәлгә куюга, туры һәм дөрес юлдан ислам динен тагын да үстерүдә, ныгытуда тырышырга Раббыбыз Аллаһ субхана ва тәгалә һәммәбезгә дә насыйп булсын. Амин. Бергә булыйк. Амин. Сезне дә шул юбилеегез белән котлап үтмәк идем инде. Рафаэль абый, дөрес әйткәндә, сез настоящий паровоз. Менә без 11 ел бергә мәчеттә. На самом деле, яшьләр киңеле сездә, бер дә картаймыйсыз. Мин бер-ике кат монда безнең балалар ниендә генә, моны лагерында бер алар безгә җомга вакытында бергә сорагач та, нәрсәләр түзеп тора иде, на самом деле. Балалар белән бит сез үзегез сезгә якын алып эшлисез инде аны, шуңа күрә әйтмәк. Сезгә бик зур рәхмәт, безнең мәчетне шулай тагы да үстергән өчен, тагы да зыйган өчен бергә, ничәдер организатор белән. Сезнең безнең заслуга сезнең мәчеткә монда бик зур инде, күрсәткәндә дә. Менә элек әзрәк укыйлар дип балалар белән эч класс, үзебез дә чыкты бераз. Аллаһ Тәгалә сезгә саулык, сәламәтлек бирсен. Алсу апа белән шулай матур гына картаймыйча каршы алып, балаларыгыз белән, оныкларыгыз белән мәчетне ташламыйча, Алла теләсә моны күрсәк, бер якны ремонт алып кайттыгыз. Уңышлы булып, операцияләр уңышлы булып, шулай аякка яхшы басып, элекне саптырып йөрик, шулай Алла теләсә саптырып йөргән насыйп итсен. Мәчетнең эшен алып барырга насыйп итсен. Без, сез командир булсагыз, без сезгә булышып барырбыз, Алла теләсә. Барыбызга да саулык, сәламәтлек бирсен, уңышлар бирсен. Күп сөйләп тормыйм. Шуңа күрә чын күңелдән котлыйм сезне. Без мәчет исеменнән подарок алып торырга уйламадык инде. Расхутлы җыл сезнең бүген. Бераз мәчет исеменнән чын күңелдән, әз булса да күп итеп алыгыз. Бу эшне үзеннән. Алла Тәгалә рәхмәт, саулык бирсен. Яман ишеттегезме ничек диде? Мин внимательно тыңладым. Алсу апа белән бергә картаерга булсын диде. Әле без значит картаймаган икән бит. Картаерга булсын диде. Болай бит. Диге картлык көннәрегезне бергә үткәрегез димәдек. Бергә картаерга булсын диде. Әле өмет бар икән тагын яшьлек белән яшәргә. Иншалла, бергә картаерга булсын, иншалла. Шулай Аллаһның рәхмәте булсын, матур сүзләрегез өчен, дөрес сүзләрегез өчен. И Илшат хәзрәт бергә эшләргә булсын, бергәләшеп. Аллаһның рәхмәте булсын барыгызга. Аллаһумма салли аля Мухаммад ва аля Мухаммад. Корбан шурбасы, корбан ите белән бергә җәмәгать катнашыбыз. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, монда корбан Әле 5 корбанга җыелды халык дәрәҗәсенә, халык тарафыннан бирелде корбаннар. Иншалла, Аллаһ разый булсын, бирүчеләрнең башына Тәбриклим. Минем ишетә. Рафаэль хәзрәт, бик зур рәхмәт, менә шулай безне җыйган, җәй уртасында, матур көннәрдә, үзегез дә шундый матур көндә тугансыз. Шуңа күрә эш вакытында да безгә ял итәргә менә мөмкинлек бирәсез. Аның өчен дә бик зур рәхмәт. Мин Чичкан авыл мәхәлләсеннән, 22 мәхәлләдән, теге Азый хәзрәт үзе килермен күрә, мине җибәрде, безне җибәрде, менә Рафаэль абый, ай, Рафаэль абый, Рәшит абый, Рамис, менә алар безнең активистлар, безнең ниләр, без шунда мәчеттән җибәргән кешеләр инде без монда. Амин, амин, шулай бергә. Безнең братлар, кияүләр булса да, Бергә яшәргә булсын. Шуңа шуңа күрә аңа соң бик зур рәхмәт, хөрмәт итеп чакырганга. Мине монда теге частный порядкаларда теге мәхәлләдә дә җибәргән. Шуңа күрә бик зур рәхмәт. Алда көннәрдә сезгә сау сәламәт белән, Алсу апа белән тигез гомер бирсен сезгә. Сезгә бик зур рәхмәт нәрсәдән теге дини гадәтләребез алып барасыз, рәхмәт. Татар телебезне саклап каласыз, аның өчен бик зур рәхмәт. Күп сүзләргә нигә үзәк кенә. Узгынарам теге әйтергә сүзләрем дә күп иде дә. Шуңа күрә сезгә алда көннәрдә дә зур уңышларга ирешергә насыйп итсен, сау сәламәт булыгыз. Күпме булса да, 100 булса да, 150 булса да, үзегез аякта, үзегез сау сәламәт булып, үзегез зиңдә яшәргә, Алсу апа белән тигез гомердә яшәргә булсын. Рафаэль хәзрәт, Алсу абыстай, баштан хәләл җебетем укырга килде менә шура белән. Ана мине кыстадылар алар, баштан безгә килеп килделәр, аннан соң Казанга бар диделәр, алар рәхмәте. Менә бер шул сәбәп аркылы монда без монда кунакка еш киләбез. Без Рафаэль хәзрәт белән туганнар да почти, баҗайларыбыз аның белән, безнең хатыннар Татарстаннан. Ана да почти яшиләр дә, ну, бер ай артык мин яшәрәк инде. Алла рәхмәт итә безгә хәзрәт. Һәм шулай мин үзем дә сезне үрнәк итеп менә безнең мәхәлләдә үрнәк итеп күрсәтәм, әйтәм, сезнең мәхәлләне менә Урмайда мәктәп шундый эшләр башкаралар. Урмай авылы алга киткән авыл бит инде ул, зур авыл дигәндәй, без кечкенә урынында. Әмма ләкин Алла рәхмәте яусын менә сезгә шулай алдагы көндә дә бергә аралашып, сезнең белән бергә яшәргә язсын, динебезне тагын да куәтләргә, милләтебезне саклап калуда сезнең, сез бик зур эш алып барасыз. Сез безгә бик зур үрнәк. Алла рәхмәт яусын. Ассаламу алейкум ва баракатуһ. Әллә сөйләп бетерсеннәр инде ничек. Там кешеләр теге барса үзебезнеке, әлхәмдүлилләһ, шикәр. Шыгырдан да үзебезнеке, Чичкан да үзебезнеке. Мәҗлес, хөрмәтле Рафаэл абый, сез бу кеше Рафаэл абый инде ул безнең туган абый, үзебезнеке. Аллаһның рәхмәте булсын сезгә, бүгенге көнне шулай кунак итеп чакырганга. Без инде бүгенге көн генә түгел, әлгә айлыкта бик яхшы аралашып, туганлашып яшәдек. Алдагы көннәрдә дә шулай бергә-бергә яшәргә булсын. Аяк хәзер Аллага шөкер әле, тәнә центрда савып йөри идең. Барысын да сөйләп бетермә инде, малай, ә? Дальнейшем да шулай йөрергә булсын. Тату кичә центрда әйттеләр, син нарочно гына шартлавать итеп алдың ахыры. Син аны раслап куйдың, хәзер дөресләп. Ой, инде ул берсәк тынып алырга булса да кирәк. Булса да кирәк берсәк. Аллаһның рәхмәте булсын, исәнлек саулык белән бергә яшәргә булсын. Без йортыбызны да, мәчетебезне дә онытып тормабыз. Амин, амин, шулай булсын. Сез Думаю, вакытта теге дөрес юлга тәкъдим итеп торыгыз. Без яшьрәкләр, может, онытып та җибәрергә булырабыз, но сезнең яктан контроль булсын постоянно. Ишеттегезме, егетләр, ишеттегезме? Ыршсагыз да бер сүз әйтми диде ул. Да, да. Шул формада. Да, да. Әле хәзер ышкалап та килгән берсә булгалады, теге энекәш диеп тә. Бар үз теленә рәхмәт, ыршсаң да Рафаэльләр дип бер сүз әйтмибез диде, шулай бит. Амин, амин. Амин, вот. Ыршып яшәргә булмасын, тату яшәргә булсын. Иншалла, рәхмәт булсын. Президиум. Ярар, мин тавышын иншалла ишетеләдер бит. Аллага шөкер, менә Сезнең ничек әйтергә, авыры диләр инде, сезнең нигез белән менә тоже олы яшькә җиттек, Аллага шөкер. Вот, безнең мәхәллә дисез, мин, конечно, башка мәхәлләдән, Бистәге мәхәлләдән. Кабул итегез безнең сәламнәребезне. Чичкан Тукай миңа якынрак, чем Урмай. Ну, җаным тәнем белә, конечно, сезгә тартылам инде, билгеле, потому что үзегез беләсез, менә шул тауда үскән кеше мин. Мин сезнең семья белән, ата-аналарыгыз белән бергә үскән, шуларның инде, Аллага шөкер, безнең ата-аналар бик дус яшәделәр. Мин кечерәк вакытта мәрхүм Мирза абзый безгә килеп, мине миңа конфет биргән исемдә тора, шулай килеп, безгә часто килә иде ул. Вот, шуңа күрә син особенно миңа якын торасың. Тем более, әйтәм бит инде, менә анекдоты да бар да, но анекдот неуместный монда. Менә шундый бергә үскән, ну, үскәндә без һәрберебез шулай невидный бит инде. Малайчак, малайчак шулай бит инде. Шундый малайчакта менә шундый зур кеше булып торгастан, конечно, миңа олы кеше буларак, миңа зур шатлык. Минем өчен генә түгел, һәрберебезнең эше, ул монда теге кабатлау әйтелә торган сүзләр инде аларда, но тем не менее, мин шатланып әйтәм аны. Менә авылыбызда шундый дәрәҗәле кешеләр булгастан, һәрберебезгә ул дәрәҗә. Кайсы авылдан син? Урмайдан. Горур сөйләшәләсең. Шулай бит инде. Вот. Шуңа күрә озак сөйләп тормыйм. Бик зур рәхмәт. Менә безнең арада менә, ну, зур дәрәҗә инде үзебезгә. Все относительно, конечно, аны барыгыз да аңлый. Дәрәҗә ул аның цифры юк. Лучшему предел юк, яхшылыкка предел юк, но үзебезгә арада безнең өчен зур кешеләр менә. Хәзер менә яшьләр менә элеп алдылар бит инде, менә ул нәрсә тора, менә еш шактый сөйлисез бит, менә үзең әйтәсең. Ызба ясап торган кеше мәчет ясап тора параллельно. Вот халык өчен дә ул менә Сабан туй урыннарын, күпер, күпер ясап иде. Вот, ул, конечно, барыбызга да шатлык. Менә шул исәптән менә безнең менә олы яшьтә булган менә Мустаким абзый, ул барыгыз да белән районда атлап йөри, бөтен санарга. Вот, вот это твой родственник, друг, он кайткан. Олысы яше таныйлар аны. Ул инде сезгә представить итәргә юк. Ул заслуженный врач России, полковник. Вот. Первый республикасының высший наградасы иметь итә ул. Ул Россия Советлар Союзының представителе булып эшләгән кеше. Ул дәрәҗә ул безгә. Дәрәҗә. Шуның белән әйтәм бит, авторитет районда. Вот так и так и можно шунарга шатланып. Без менә бүген бәйрәм уртаклашабыз сезнең белән. Бик зур рәхмәт, мине һаман да яшәсез сез. Мин, конечно, килергә тырышам инде булган хәтле. Менә кечерәк кенә сезгә бүләк инде, менә бездән, Мустафа белән икебездән. Алла саулык сәламәт бирсен сезгә. Мистәләр дигән Алланың рәхмәте яусын. Мистәләр дип белән давно танышлар иде, әлхәмдүлилләһ шөкер. Мистәләр ишетәсеңме? Мистәләр ди, ишетәсеңме? Давно танышларым әйтәм, Алланың рәхмәте яусын. Ул тоже ата-аналарыгыз белән. Беләм, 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 әлхәмдүлилләһ шөкер. Күп кенә мәҗлесләрдә бергә утырган. Бу тарафта дини сүзләргә кушылып, Мистәләр дини сүзләренә моны дигән сүзләрне рәхмәт әйтеп, бу безнең менә шул алга таба китүебез һәм дә Аллаһ Тәгалә юлында булып баруыбыз, ул менә сезнең воспитание, мин шулай дип аңлыйм. Сезнең поколение воспитаниесе безгә, без аны Хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле Рафаэль хәзрәт, беренчедән бик зур рәхмәт, чөнки мәктәп коллективы исеменнән, укучылар исеменнән, әти-әниләр исеменнән. Чөнки сез зур эш алып барасыз, безгә ярдәм, сез безнең кебек укытучы. Шуңа күрә яшькәнсә бик зур рәхмәт. Икенчедән, сезгә иң әһәмиятле, без сезгә телибез саулык, сәламәтлек. Чөнки сезнең авторитет зур, сезне тыңлыйлар, сезне аңлыйлар. Шуңа күрә барысы өчен сезгә бик зур рәхмәт. Безнең максатлар бер, мәктәпнең дә, мәдрәсәнең дә. Чөнки без мәсәлән тәрбия эше белән алып барабыз. И әйтеп үтәсе иде шуны, чөнки тәрбия эшен сез бик яхшы, сезнең мәхәллә яхшы юнәлештә алып бара, дөрес алып бара. Без бик шат, бик зур рәхмәт. Безгә булышлык ул. Чөнки Мәчет кешеләре, мәчетләр авылыбызның яшьләре өчен бик әһәмиятле әйбер. Шуңа күрә сезгә, сезгә, сезнең ярдәмчеләргә, сезнең укытучыларга, кемнәр монда эшли, барысына да бик зур рәхмәт. Сезгә телибез уңышлар алга таба. Шулай ук бергә матур, тату эшләргә язсын иде алга таба да. Барыгызга бик зур. Алланың рәхмәте булсын. Апайлар ди, зур мәҗлестә Корбан аслары белән юбилеең котлы булсын. Алла көннәрендә Раббим исән сау гына терелеп, аякка басып, эшләреңне дәвам итәргә насыйп итсен. Алсу апа матур тигез таза тормыш итегез. Үземнең ана кул астында булган, дип әйтсәм дә ярый инде, үзем белән бергә эшләп, үземә ияреп, минем сүзне тыңлап яшәгән хатын-кызларга рәхмәтемне әйтәсем килә. Минем аларга исем китә. Мына беренче июльгә кадәрле бер ай буе дип әйтсәк тә була, но напряженный ике атна алар менә шушы балалар бәйрәм, шәкертләр бәйрәме, Сабан туен үткәрәбез, үткәрәбез диеп, менә шушы безнең йөрүче шәкерт хатын-кызларыбыз көнен, төнен җәлләмичә вакыт табып, менә шунда алар өстәл хәзерләп, аста дигәндә өстәл хәзерләп. Ул бит, ну, Илшат хәзрәт монда шунда организовать итеп, мин ул вакытта болай чабып йөри алмый идем, мин бүгенге кебек, бүген генә безгә чабып йөрим, шулай бит. Ул вакытта организовать итеп бөтенләйгә безнең хатын-кызларыбыз сүздән чыкмыйча, бөтен азык-төлекләрне менә шул организовать итеп, пешереп, өстәлләрне хәзерләп, кунакларны каршы алып тордылар. Мин аларга бик каты рәхмәтле. Ну, дөресен әйткәндә, менә шушы Кырба мәдресендә үткәрергә безнең планда бар иде инде ул, планда бар иде. Но мин берсә кенә оялдым, больница кайткач, алар үзләре үгәттеләр. Апайлар, бер нәрсә үткәрәбезме, дигәч, әйтәм, тырышып карыйбызмы соң, дигәч, алар менә бүлмәдә генә алар барсы да. Сезнең янга чыгарга гына алар. Ничә сыялар алар, 40 кеше шунда белмим. Барысы да менә шунда алар. Менә шул мәҗлесне үткәрү өчен тырыштылар, хезмәтләрен куйдылар. Эшләделәр. Мин иртә белән сәгать 6-да килсәм, исем китте. Өстәлләр бегелеп-бегелеп чикәр иде. Бу аларның хезмәте җәмәгать. Барысын да алар хәзерләп, пешереп, менә шулай матур гына итеп хәзерләделәр. Шулай иттереп кызларым, алар миңа бабай диләр җәмәгать. Киләчәктә дә шулай бергә яшик. Аллаһ Тәгалә саулыкларыгызны бирсен. Тормыш иптәшләрегезгә түземлек бирсен, тормыш иптәшләрегезгә дә шулай сезнең һаман мәчет юлында булу хакына сезне, сезгә мәрхәмәтле булып яшәсеннәр. Сезне аңласыннар. Сез безгә кирәк кеше икәнен, Аллаһ Тәгалә кеше икәнегезне белсеннәр. Һәм дә киләчәктә маша бер-беребезне поддержать итеп, бер-беребезгә юл биреп, бер-беребезне аңлап, Аллаһ Тәгалә юлында булып, мәчетләребезне күтәрү өчен алып барырга насыйп булса иде. Әссәламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуһ җәмәгать. Нәрсә тамамлыйбыз ул вакытта? إلهي أمين. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله. Thank you.